Мөселманнарга яла ягу, һәр төрле шелтәләү, гаепләүне күреп ишетеп торабыз барыбызда. Гәрчә күпләгән корал биреп, Украинаны Россияга каршы котыртып, илне таркату хыялы белән мусульман илләре түгел, көнбатыш христиан илләре яшәсә дә, безнең илебезне эштән таркатырга, бүлгәләргә, ашык ният итүче явыз көчләрнең фикерләрен бездәге сай белемле, тар карашлы кайберәүләр шигар, лозунг итеп үзләренә алдылар. Безне, бигрәк тә безнең мәхәлләләребезне, киң катлам мусульман халкын исламга каршы ачылган пычрак ату кампаниясе безне борчымый калмый әлбәттә. Бу вазгыятның шишелсен Аллаһ субханаһу ва тәгалә үзе Кур'ан-ы Кәримдә аңлата. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Удгу иля сабили раббика бил хикмати вал маугизатил хасана ва джадилхум биллати хия ахсан. Садақаллахул газим. Раббыбызның юлына хикмәт ва күркәм үгетләү белән чакыр, һәм бәхәсеңне дә яхшылык нигезендә алып бар дип таләп итә без мусульманнардан, кешелектән Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Ягъни халыкчан итеп әйткәндә, таш белән атканга аш белән ат. Сабырлык, түземлек, хикмәт, алга карап эш итү белән генә бу күчеш чорының сикәлтәләрен без узарбыз иншалла. Тотрыклы бер вазгыятькә ирешә алырбыз, Аллаһ насип итсә.